Әле яңа гына яз фасылы яфрак ярдырып галәмне яшел келәм белән каплаган була. Аны төрле чәчкә җимешле җәй фасылы алмаштыра. Сизмисең дә, аның урынына мул уңышлы көзе килә. Әйләнеп өлгермисең, артыннан ук ап-ак карлы, буранлы, салкын кышы да җитешә. Менә безнең яраткан кешебез дә Новоспасская бистәсендә гомер кичерүче сөекле тормыш иптәшем, кадерле әтиебез һәм бабакаебыз, хөрмәтле кодабыз Алиев Равил Шамил улы да шушылай көн арты көннәр, ел арты еллар узып, гомер баскычының 60-нчы үренә җитте. Бүген ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан тормыш иптәше Румия Исмаиловна, балалары Раил, килене Гөлнара, оныклары Эмиль, Радмир, улы Дамир, килене Динә, оныклары Тимур, Кәрим, кодалары Гөлсинә Шафиулловна һәм Кәбир Зәкәрьевич, кодагысы Сания Исхаковна һәм барча туганнары да котлап, аңа иң җылы теләкләребезне җиткерәсебез килә. 1961 елның 6 апрелендә гаиләдә төпчек бала булып безнең газиз кешебез туган. Төпчек булса да ул артык иркәләнеп үскән балаларның берсе түгел. Киресенчә, аны яшьли үк дөньяны алып барырга, тормышны барларга һәм яшәргә тиешле килеш өйрәткәннәр. Язмыш безне тормыш иптәшем белән 1984 елда гаилә буларак бәйләде. Бер-бер артлы көтеп алган һәм сөекле нәсел дәвамчыларыбыз, 2 улларыбыз туды. Инде 37 ел бер-беребезгә нык терәк, таяныч булып матур гомер кичерәбез. Түбәтәй һәм ак яулык киеп, табын артында да лаеклы килеш утырыр өчен мактанырлык оныкларыбыз бар. Без дә әби-бабай исемен горур йөртәбез. Тормыш иптәше, ул бит еллар узган саен иң якын кешеңә әверелә. Яшьли шашып, гашыйк булган хисләр ярату һәм хөрмәт итү хисенә күчә. Мин Равилнең һәр башлаган эшен, куйган ниятен, максатын гел хуплап тордым. Картлар әйткәнчә, ирең баш, ә мин муены түгел, уң кулы була алдым. Чөнки башны муен бурса да, әлеге муенга борылырга боерыкны барыбер ми һәм баш бирә. Шунлыктан гаиләдә мин хатын-кыз буларак үз урынымны белдем. Моны Равил да тиз аңлады. Шуңа да, Аллага шөкер, гаиләбез имин һәм тыныч булды. Бүген яраткан кешемә олы рәхмәт булганы өчен, безгә биргән сөюе өчен, гаиләбез бәхетенә куйган көч һәм гомере өчен рәхмәт укыйм. 67, матур чорга кирдең. Картым диеп назлап эндәшим. Икәү бергә картлык иленә дә сәяхәткә сине мин дәшим. Яратып ла сине хөрмәт итәм, бәхетле янымда булганга. Шатлыклы һәм авыр чакларымда иңеңә башымны куйганга. Кулларымнан тотып тормыш иттек, икәү бергә гелдә атладык. Бар бәладан, кайгы хәсрәтләрдән гаиләне икәүләп сакладык. Кытлы булсын синең юбилеең, шатлан да көл, бүген бәхеттән. Төшми яшә, шушы нык утырган, биек булган алтын бәхеттән. Кадерле, газиз әтиебез һәм бабакаебыз. Шын ир атлар булып, балалар үз әтиләренең үрнәгендә генә үсә алалар. Син безгә иң беренчедән олы өлге булдың. Икебезгә дә тиешле тәрбия биреп, укытып, олы тормыш юлына чыгарып бастырырга күп көч куйдың. Аллага шөкер, без үз гаиләләребез белән сезнең янәшәгездә яшәп киләбез. Һәммәбезнең дә үз өйе, үз тормышы. Бу олы шатлыгыбызда синең өлешең зур. Түбән генә башыбызны иеп рәхмәт әйтәбез. Оныкларың да сине үлеп яраталар. Бабакай дип телләреннән төшерми яшиләр. Мул тормыш, тылсымлы әкияттәгедәй балачак, шын ир атлар халкы. Булар барысы да синең әни белән тырышлык. Юбилееңдә теләгебез бер генә, саулыклы килеш, әниебез белән бергәләп, безнең казанышларга шатланып, озын-озак яшәсәгез иде. Сез исән булсагыз, без бәхетле булырбыз. Әти дисәк, йөрәктә көч арта, дәртлерәк типкәндәй тоела. Булган бөтен борчу мәшәкатьләр юк булгандай корып коела.
Синең улың диеп горурланып исемеңне әткәй әйтәбез. Син булганда батыр уллар булып, бәхет татып узак яшәрбез. Хөрмәтле кодабыз, шын күңелдән без дә бар теләкләргә кушылып, юбилеең белән котлыйбыз. Беренчедән, бөркеттәй кияүләр тәрбияләгән әти буларак сиңа бишле билгесе куяр идек. Матур тәрбия алган балаларың синдәй тормыш корып, балаларыбызны бәхетле итеп үз гаиләләренә синдәй хуҗа булалар. Икенчедән, кодагыебыз белән һәр даим балаларга ярдәм күрсәтеп шын әби, бабай булып, оныкларыбызны үстерешкәнегез өчен дә рәхмәт. Алда да шушылай бергәләп, татулыкта яшәргә язсын иде. Кодагыйга бүген килдек уртак бәйрәмгә. Ни бар яхшы теләкләрне төрдек олы бәйрәмгә. Кодабыз егет шикелле, 60-ка ашамаган. Бер генә дә еллар узып, кодабыз картаймаган. Телибез олы шатлыклар, корышта исәнлегең, белеп яшә, безнең өчен кодабыз кирәклеген. Хөрмәтле Равил Шамилович, 60 яшьлек юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә якыннарыгыз бүләге буларак кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Теләкләр җыйган бәхетле минутларым, сине якын итеп килгән күпме дус туганнарым. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомеренең, белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомеренең, белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Күзгә күренми усада гомер дигән хәзинә. Үткәннәрдән тик язларым сәлам юлласын сиңа. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомеренең, белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомеренең, белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Яшәгәндә барда кирәк, хәләл булсын тапканың. Җыр юллап сине котлаудан, күркәм бүләк тапмадым. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомеренең, белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомеренең, белеп яшәгәнә кадерен. Энҗеләргә тиң гомеренең, белеп яшәгәнә кадерен.